Минем чыгыш иң шундай күңелсез булырга тиеш, күңелсез түгел, иң скучный булырга тиеш. Иң скучный булырга тиеш, шуңа күрә мин аны отчет дип атамадым, хисап дип атамадым, киләчәк, кайчан киләчәк дип атадым, юме? Безнең бу форумның төп темасы, чөнки безгә яшьләргә һәр вакытта да әйтәләр. Сез безнең киләчәк, балачактан әйтеп киләр, сез безнең киләчәк. Кая барабыз без, кайчан җитә ул киләчәк, кайчан безнең вакыт җитәчәк, аны беркем дә әйтми. Ул сорауга җавапны без үзебез эзләргә тиеш. Ярыймы киләсе слайд. Безнең бу 2 ел эчендә бик күп күчәм ул сезнең. Үчтер. Безнең бу 2 ел эчендә оештырган чаралар бик күп булды. Мин тәфсилләп һәрберсе турында сөйләп тормыйм. Алар арасында күп еллар оештырган чаралар да бар. Мин татарча сөйләшәм. Аңа инде 13 ел, татар дозорга 7 ел, Печән базарына быел 6 ел була. Европа татар яшьләре форумын оештырдык һәм бу электән оештырылып килгән чаралар турында шуны гына әйтәсем килә. Менә барыгыз да бер урында җыелган вакытта әйдәгез бу чараларны сезнең дә төбәктә оештырыйк. Без аның буенча инде бер китап язып бетердек. Сценарийлары да бар. Логотиплардан алып, бүтән мәгънәсе, бүтән хәрефенә кадәр бүтәнесе язылган. Аны оештыручы кешеләр бар. Килегез, өйрәтеп җибәрәбез, кирәк булса сезгә барып бергә оештырабыз. Бу чараларга кушылырга гына кирәк. Килешәсезме? Кушыласызмы? Яхшы, рәхмәт. Менә Али вакытында безнең бу проектлар буенча яшьләр басып торды. Кем үзендә оештырасы килә, шуларның контактларын яздык. Кем язылды аңа бүләктә бирдек. Ул бүләкне теге алдаладым да киттем түгел. Сезгә форум биткәч шалтырачакбыз. Алла бирсә бергә бу проектларны оештырырбыз. Ләкин аерып узасым килә бер проектны, менә бистә 2.0 иң соңгы пункт булып язылган. Ул безнең яңа проект булса да бик мәгънәле. Чөнки без хәзер яшьләр зур шәһәрләрдә яшибез. Анда укырга барабыз, гаилә корабыз һәм минемчә biz шушы шәһәрләрдә үзебезнең урыннарны эзлибез. Шулай бит, үзебезнең тамырларны эзлибез. Мәсәлән, Казанда ул җиңелрәк, монда татар урыннары бик күп. Бар, мәсәлән, Оренбург, Томск кебек шәһәрләр, анда безнең татар бистәләре бар. Әгәр дә без андагы йортлар турында йортларны кайгыртмасак, аларны сакламасак, популярлаштырмасак, төрле чаралар анда уздырмасак, алар шулай итеп шиңеп югалып калачак. Менә бу берничә ел эчендә мин үзем басам. Бу берничә ел эчендә без Мен сезгә матур картинкалар әзерләгән идем, ярый күрсәтәсез. Менә шуны. Ярыймы, мин монда басмыйм, сез генә басып барасыз, яме? Сөйләштек. Бу 2 ел эчендә бу бистә темасына без 40-ка якын ачык экскурсия уздырганбыз. Бу бистәне ничек итеп үзгәртеп була, аңа 10 идея бергәләп утырып, мидавылы уздырып, без шулай итеп мозга штурмны атыйбыз. Тәкъдимнәр керткәнбез. Аксакалларын да җыйганбыз, бистә сәгать оештырганбыз. Бер туктаусыз бу теманы без җибәрмичә эшләп тордык. Хәзер менә сез экскурсиядә булгансыздыр, Томсой фест була. Әле дә менә безнең тәкъдим белән татар бистәсенә ул фестиваль күчте. 1-2 йортны без үз кешебез белән буйбыз. Менә мәсәлән Оренбург, Томск минемчә беренчеләрдән булып бу темага кушылырга тиеш. Ярым киләсез слайд. Икенче шундый мөһим әйбер, без ничектер интеллектуаль яктан үстек, димә. Яшьләр дигәч һәр вакытта да нәрсә гадәттә күз алдына килә. Шундый футболкалар ясаган, кулларына байраклар тоткан, ниндидер акция уздыралар яшьләр, нәрсәдер өләшәләр урамда, шулай бит. Юк, алай гына түгел, минемчә яшьләрдә әле интеллектуаль потенциал бар шундый зур. Һәм безнең менә Акыл фабрикасы дигән проект эшләп килә. Сез дә ул проектларга киләсез, чакырганда. Һәм менә бу мәктәпнең үзен реклама ясамыйм, аның продуктын реклама ясыйсым килә, чөнки
Монда біз шын мағынасында шундай think tank итеп біз аны күрәйдік, һәм біз аны булдыра алдык минемчә. Шушы 2 ел ішінде моннан балалар телевидениесі концепциясы, яңа татар мәктәбе моделі, ачык университет концепциясы, бистәне үстерү буенча тәкъдимнәр, алар бөтенесе дә шушы акыл фабрикасы вакытында булдырылды, изләнүләр алып барылды, һәм ул безнең шын интеллектуаль продукт. Біз аларны бөтенесен дә хөкүмәткә бирдек, җәмәгатьчелеккә ачык итеп ясадык. Алга таба да минемчә безгә төбәкләрдә, чит илләрдә менә үзебезнең киләчәк турында, безгә нәрсә кирәк шул юнәлешләр турында бергә баш миләрен җыеп, бай берләр турында уйлап эшләргә кирәк. Киләсе слайд. Монсы тәфсилләп сөйләп тормыйм. 2 теллелек буенча мөрәҗәгатьләр кабул итү, тарихи бранч, менә әле генә барлыкка килдек. Бүген күрәчәксез, тыңлаячаксыз Татарстанның яшь-яшьләре проекты. Татарча яз. Бармы залда кем менә шушы татарча яз диктантында катнашты, кулны күтәрегез әле. Менә бар шундый кешеләр, име. Без аны 9-10 ил белән, 20 төбәк белән бергә оештырдык. Быел Алла бирсә, ноябрь башында монда килгән һәрбер татар яшьләренең оешмасы үзендә бу диктантны безнең белән оештырды дип өметләнәбез. Әле бардык, Петербургта ясыйлар икән әле татар уку, ансы тагын да кызыграк. Бәлки шулай 2 көндә аны зурлап масштаблы оештырырбыз. Һәрберсе турында тәфсилләп сөйләп тормыйм. Тәбрис, әгәр дә әйтсәк, бу татарча яз дигән буенча өметләнәбез генә түгел, бу бурыч итеп куярга кирәк. Бурыч итеп, әгәр дә без әзерләнәбез генә дисәк, мөмкинлек бирсәк, кемнең теләге юк, кемнең мөмкинлеге юк, юк, без әйтәбез, бу безнең бурыч. Biz татарча язарга тиеш, һәрбер өлкәдә, һәрбер яшьләр канатында, һәрбер килгән делегат әзерләнеп, ноябрьнең инде хәзер числосында әйтергә кирәк. Biz иң мөһиме үзебезнең яктан андый мөмкинлекләр оештырырга тиешбез. Аны бирергә тиешбез һәм көтеп калабыз. Дөресме? Все, менә уже кул күтәреп сайлап алдык, чөнки кул чапты. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Ярым киләсе слайд. Сен нишләптер тиз киттең әле бүтәннәрне әйтмичә. Мин уйлыйм, ул bütün проектлар һәрберсе тәфсилләп сөйләсәк, вакыт күгезә, бөтенесенә кушылабыз. Бөтенесе дә алда гел булмады инде бу 2 ел. Шулай бит, безнең шундый кызганыч моментлар, авыр моментлар булды. Һәм ул беренче чиратта безнең тел мәсьәләсе белән бәйле булды. Аеруча былтыр көз көне шундый авыр чаклар булды имен. Тел мәсьәләсе ул безнең хәзер көн кадагында. Һәм biz яшьләр ни өчен хәзер кулны төшереп, инде булмый, сагышка батып утырырга тиеш түгел. Без үзебезнең бу мәсьәләгә карашыбызны белдерергә тиешме? Ничек итеп белдерергә? Менә хәзер алга таба безнең тел бетмәс өчен без нәрсә эшләргә тиеш? Озак уйламыйча, аны эшләргә, тормышка ашырырга тиеш. Һәм мин менә бу слайдта берничә шундый сагышчык дип атадым мин аны. Безне күңелсезләндерә торган шундый пунктлар язып чыктым. Икенче менә әйттем инде, күп кенә проектлар ясала, мин үзебезнеке форум исеменнән ясалганы турында әйтәм. Әле бит бар безнең Себер татар яшьләре фестивале, Мәскәүдә елда уза, шулай бит төрле чаралар анда. Һәрбер төбәкне атап узмыйм, күп проектлар ясала, шулай бит менә иң-иңнәрен без чакырдык аллеяга. Ләкин алар нигәдер һәр вакытта да без үзебез эчендә генә ясап калабыз. Башкалар әйдәгез әле моны бергә ясыйбыз, әйдәгез моны бергә ясыйбыз дигән әйберләр бик сирәк шундый әйберләр. Шуңа күрә минемчә без менә монда күргән бөтен проектларны язылып, сессияларда тыңлап, аларны үзебезнең төбәкләргә алып китеп ясарга тиеш. Шулай итеп без бер-беребезгә ярдәм итәчәкбез бик каты. Һәм өченчесе бу инде шундый глобальный дидер бер фикер име. Ничектер дөнья күләм әле танылу килмәде безгә татарларга. Аллага шөкер, менә күптән түгел генә безгә хәбәр килде име. Бәлки ишеткәнсездер, Стокгольмда анда Нобель премиялары бирә торган залда Фәрхәт исемле татар егетенә татар Википедиясы, татар проекты өчен ел Википедисты исеме бирделәр. Ишеттегезме? Ишеткәнегез бармы ул хәбәр турында?
Hayır, farklı kutluyoruz. Bu Tatar proyektini kutluyoruz. Anı dünya ko'lam shunday zo'r konferensiyada e'lon etdilar. Mana shunday o'rnaklar, Tatar proyektlari dunyo ko'lam tanilgan bo'lib, mana shunday ishlar ko'proq bo'lsin edi. Dördüncüsü bizning ma'rif temasi bek oz, bilim beru temasi bek oz. Ko'pi biz uyushtirib, nedir, madaniy ishoralar, aksiyalar uyushtirib, biz da uni bilan ma'lumotmiz. Lekin bizning eng tub tema u bilim beru, bilim olu. Hozir bilim olu zamoni. Ham biz bu zamonning eng oldinda turgan deyishmiz. Qo'ya bilim bera olsak, bilim berirga, olsak olarga. Shunga ko'ra ma'rifga образование degan temaga qaragan proyektlar bizning ko'pchilik bo'larga deyish. Qolganlari oshsin. Kelasi slayd. Bizning bir necha taqdim bu butun aytgan so'zlar bo'yicha mana biz hozir ko'pgina choralar o'zdirdik. Kelajak turida siz biting deyman. Ham men de umidlanam sessiyalarda chiqish yasaganda siz o'zingizning chiqishingizni shunday ish etapga bo'lersiz. Hozir narsa ishlaymiz, narsa planlashtiramiz. Ham yaqincha 30-yillarga biz nima maqsadlarga erishirmiz? Ham bu maqsadlarga erishuv, tag'in da ishlaw 50-yilda bizning qaysi xiyolni turmushga oshirishar. Mana shunday fikr bilan yasharga tiyishmiz. Shunga ko'ra da biz o'zimizning xiyollarni, tilaklarni yozib qo'ydik. Mana biz ko'pdan xiyollanamiz zamoncha Tatar madaniyat o'zagi turida. Chunki Qozonda hozir 25 Tatar birlashmasi bor. Har birisi narsadir ishlaydi. Shulay bit. Har birisi o'zi bir dunyo. Ularga bir zo'r maydon kerak. Ular anda ijod etar uchun ham turli yangi proyektlar, yangi aybilar ishlar uchun. Biz Alloh bersa davom etashakmiz. Bu olg'i 2 yilga shunday o'zimizga maqsad qo'yirga tegish. Mana Tatariston ayiruvchi Tatariston bo'yicha ham Rossiya tubaklarida forumning bo'lakchalarini yaisa Tatar yoshlari uyushmalarini ochishni davom ettirgan. Biz buni planlab qo'yamiz ham 2 yildan so'ng Alloh bersa sizning olda ya biz ya tag'in kim ishlayacak shul hisobda turgan tegish bo'lacak. Ham bizning Tatar yoshlari proyektlari ular Tatar umumiy proyektlardan nechdir o'zinchaligi bor. Shulay bit. Darti bilanmi ular uchun mana ayrim shunday grant, fond, stipendiyalar buldirga kerak. Biz onun için hukumat bilan da bizning xalq kishilar bilan da ishlarga tegish. Bu menimcha shunday очевидный fikr. Onun bilan kelishasizmi? Negadir Tatar qizlari birinchi qo'l shaba boshladi. Albatta bizning mana ma'rif sistemasi bor, ali maktablar, Tatar maktablari bor, Tatar bolalar bog'chalari bor. Albatta ko'pdan aytib kelamiz-mi? Har milliy harakatning har buuni ayta, bizga universitet kerak, bizga universitet kerak. Mana bizning yoshlardan shunday oshiq fikr, zo'r kolonnali, ayrim binoli bir universitet kerakmi? Oshiq universitet, onlayn universitetdan boshlarga kerak. Ham menimcha bu bizning shunday zo'r probelni, zo'r bo'shliqni Tatar tilida yuqori bilim bo'shlig'in to'tirar edi. Rahmat. Hozir endi bu til masalasi ani ayrı tafsillabroq sizlar, lekin Tatar sinflarini ochirga, Tatar maktablarini uyushtirishga, yakshanba maktablarini uyushtirishga hozir bu bizning kuchdan kelatirgan ish. Ansida ishlarga kerak. Yarım kelasi slayd bu bizning taqdimlar bo'ldi. Postscriptum deb atadim men ani. Tabriz men maktablar turida все-таки boshlar edim bolalar bog'chasidan. Maktabga borib ketganda bugun 7 yoshli bolalar endi ular orqalarga da turqaga da o'qiy biladilar, yuzga xat solinglar, menga xatlar, lekin asma qiladi. Shunga ko'ra bolalar bog'chasi nazarda kerak. Bolalar bog'chasi anlar maktab. Men taqdim istorgayim. Rahmat, yaxshi. Mening so'nggi slayd atalab postscriptum deb chiqish shuni bilan tamam, lekin unutmaslik kerak. 2020-yilda bizning narsa bo'ladi? Xalq sonini olush, shulay deb joni hisob bo'lacak butun Rossiya bo'yicha. Taqdim etamiz. Endi 19-yilda menga azirlana boshlarga 19-yilni e'lon etilgan bu 2 yillikni всероссийский переписью Tatar, men ham shulay deb yasadim, tega logotipga tubataylarga istadim. Ham yashil tusga ko'chirdim. Taqdim etam shu 2 yillikni всероссийский перепись Tatar mana shulay e'lon etilgan. Biz yoshlar переписчиклар radlarına kirib, o'zi biz
кайнаттырып кешеләрне, аларның үзаңын үстереп, бу безнең көчтән килә. Без мобильный һәм кешеләрне илһамландыра алабыз. Шуның белән минем чыгыш тамам. Киләчәк, кайчан киләчәк, шундый сорау кала, безнең шундый промежуточный җавап, киләчәк ул үзе килмәячәк. Без аны әз генә итеп җибәргә тиеш. Рәхмәт. Рахмәт, Тәбрис. Һәм инде модератор буларак минем Тәбрискә бер соравым бар. Менә әйтеп киттең, бар шундый мәсьәләләр, бар шундый проектлар, аларны тормышка ашырып бетереп булмады. Һәм һәр елны бит резолюция кабул ителә форум вакытында. Менә сорау нәрсәдән гыйбарәт? Нинди 5 сәбәп, төп, бәлкем 3 төп сәбәп бу проектларның тормышка ашмавында? Кичә шул мәсьәләне күтәргән идек, бәлки теге тормышка ашмаган, яки ашырып карады килеп чыкмаган, шундый проектларны барлаган идек. Гадәттә без проектларны үзебез эшләмибез. Без аны бергәлектә эшлибез. Төрле берләшмәләр, оешмалар белән. Һәм ул бик дөрес була. Чөнки без мәсәлән фәндә специалист түгел, шулай бит фән өлкәсендә. Мәсәлән, без һәр вакытта да Айдарга мөрәҗәгать итәбез. Чөнки ул татар телендәге фәнне популярлаштыручы кеше. Һәм без бергә нәрсәдер эшлибез. Гадәттә кай вакыт безнең тәкъдимнәрне берләшмә кабул итми. Шундый ишракларда теге мин ул берләшмәләрне сүлбә әйтүем түгел, ләкин ниндидер аңлашмаучанлык, ләкин без аларның эшләрен аңлап җиткермәгәнгә шундый мәсьәләләр була, ул чараларны уздырмый калабыз. Ләкин без бер кайчан да күңел төшми аның аркасында. Беренчедән без яшьләр, безгә һәр вакыт скидка ясыйлар. Ярар, бу яшьләр әле килеп чыкмаган икән, килеп чыкмаган икән, тапкыр килеп чыгарды. Монсы бер, икенчесе ул без һәр вакыт экспериментта булырга тиеш. Без менә яңалыктан курыкмыйбыз. Без үзебезгә конкурент итеп, шундый дөнья күләм танылган проектларны алабыз да, шулар дәрәҗәсенә җиткергә тырышабыз. Бу һәр вакытта да безне теге эзләнүдә нәрсәдер яңалык эшләргә итерә. Минемчә бу бик дөрес. Яңалыкны һәр вакыт эзләргә кирәк һәм аннан башмый гына үсә. Өченчесе бар? Өченче сәбәп. Өченче сәбәп. Юк, өч сәбәп юк, аның күп була сәбәпләр. Аңладым. Көчле алкышлар Тәбрискә, бик зур рәхмәт. Миңа калса, үземнең фикерем буларак 2 ел бик нәтиҗәле узды. Үзем Казанда булып, Казанда яшәп, шу проектларны күреп, шуңа күрә форумга беренче чиратта бик зур рәхмәт. Һәм моңа миңа калса да бер кат бул алкышлар буладыр.